Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Билимге юл җимерелгән юллар аша 52-нче комплекстагы мәгариф учреждениеларына барып җитү өчен сынау дип зарлана шәһәрдәшләр. Чаллыда транспорт һәлакәтләре ешрак теркәлә башлаган, юлларда масса күләм тикшерүләр башланды. Билимге юл җимерелгән юллар пычрак һәм сулыклар аша уза. Чаллылылар безгә шундый проблема белән мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда 52-нче комплекста 6 мәгариф учреждениесе урнашкан. Яңгырлар сезоны башлангач, балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә барып җитү чын сынауга әверелә. Безне төшерү төркеме дә моңа инанды. Инде 4 ел Миләүшә кызларын 52-нче комплекстагы балалар бакчасына алып бара һәм чын мәгънәсендә газап чигә. Яшәни сүзләре буенча яңгырдан соң һәр чак монда пычрак. Монда яз көне һәм көз көне шулай пычрак була. Бик күп су җыела. Балалар белән, бигрәк тә коляскалар белән үтәргә бигрәк авыр. Су агып китә торган ливневкалар ясасак, машиналарны куярга парковкалар ясасак, бигрәк шәп булыр иде. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре машиналарын газонда калдырырга мәҗбүр. Машина кую урыннары җитми дип сарлана автомобильчеләр. Без инде машиналарны ярагара калдырабыз. Садик безнең әгәр дә урнашкан икән, керә торган юлы 100 метр яраклыкта, машинаны калдырабыз 150 метр, потому что урыннар юк. Газонга кирсәң, юл газон шушындый пычракта шума батып кала машина дип әйтимме соң инде, застревает, аны ялдасын сүрәп чыгарга кирәк. Мондай көннәрдә пычрак булганда бик күп су җыела. Машиналар куярга урыннар юк, кешегә йөрергә урыннар юк. Машиналарны газоннарга куялар. Ширәмнәрне таптап йөриләр. Юллар ясалмаган. Чаллы халкы яңгырдан соң юлда зур сулыклар барлыкка килүенә зарлана. Шулай ук юл үзе дә чокырлар белән капланган ди сабыйларның әти-әниләре. Бу проблеманы мин күрәм 2 елдан артык уже. Җәй көне, күз көне, яз көне. Шушы бассейнда туры килә безгә йөзәргә балалар белән көнгә 2 тапкыр. Ливневка юк. Парковку ясасыннар. Бу хәлгә аңлатма кертү өчен без башкарма комитетка мөрәҗәгать иттек. К сожалению, ряд водителей нарушают правила дорожного движения, заезжая на газон, понимая, что данная локация не предназначена для посадки или высадки пассажиров. Таким образом создается подобная ситуация. Вода, которая мешала проходу, откачана. Моны раслап безнең редакциягә юлны капиталь ремонтлау мәсьәләсе финанслар бүлеп биргәндә каралачагын раслаган документын фотосын төшереп җибәрделәр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда һәлак булучылар белән бәйле юл транспорт һәлакәтләре ешрак теркәлә башлаган. Татарстан дәүләт автоинспекторлары җиңел машиналарны һәм пассажир автобусларын иминиятләштерү, техник карау һәм машина йөртү хукуклары булу-булмауына масштаблы тикшерүләр башлады. Бүген шундый рейдларның берсендә безнең төшерү төркемедә булды. Лилия Гатина дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе статистикасы буенча агымдагы елның 10 аенда Чаллыда 391 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 9 кеше һәлак булган һәм 477 кеше төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алган. Ноябрьдә тагын 2 юл транспорт һәлакәте була, аларда 2 кеше һәлак була. Автобуслар катнашында 23 авария теркәлгән, аларда 30 кеше җәрәхәтләнә. На сегодняшний день 2 акции операции. Первая – это неделя памяти жертв ДТП. В рамках этой акции проводятся профилактические мероприятия с целью стабилизации дорожно-транспортной обстановки. Это выходы в образовательные учреждения, в организации. Значит, вторая операция – это операция «Автобус». Иртәнге сәгать 6-да ДПС экипажлары инде шәһәрнең төрле өлешләрендә үз постларында тора. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре контроле астында җиңел машиналар һәм пассажир автобусларын йөртүчеләр дә бар. Техосмотр, водительская, страховка. Чара барышында автобус йөртүчеләрнең кирәкле документлары, транспорт чараларының техник торышы, шулай ук йөртүченең хезмәт һәм ял режимын контрольдә тотуның техник чаралары тикшерелде. Мы же не святые, бывает и всякое.
Ну, стараемся не нарушать. Әгәр дә күпчелек машина йөртүчеләрдә хокук бузулар табылмаса, кайбер машина йөртүчеләр буенча исә сораулар туа. Я не буду давать никаких комментариев. Документов у нас хватает, потому что весь технический регламент находится в интернете, и без документов ездить невозможно на данном вопросе. Зур рейд берничә сәгать дәвам итте. Профилактик чарасы барышында 67 административ хокук бузу ачыкланган. Шуларның 58 автобус йөртүчеләр һәм берсе такси йөртүчесе тарафыннан кылынган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Сыйфатлы кыйммәтле дигән сүз түгел, Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшләвен һәм халыкны сөендерүен дәвам итә. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен кышкы яки демисезон аяк киемнәре, шулай ук курткалар, пуховиклар һәм дубленкалар сатып алырга мөмкин. Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәкрәт, Сәүдә үзәге, элеккеге Балалар дөньясы бинасы. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен баулы, беркетмәле, замуклы, кечкенә үкчәле һәм яссы табанлы аяк киемнәре бар. Бирдә бар тик Белоруссиядә җитештерелгән табигый материаллардан эшләнгән аяк киемнәре генә. Күннән шулай ук сарык йоннан эшләнгәннәре дә бар. Барысы да уйланылган, хәтта вак-төяккә кадәр исәпләнгән. Аяк үзенчәлекләре булган кешеләр өчен махсус эшләнгән аяк киемнәре. Модель имеет водостойкую пропитку. Съемные стельки с легким анатомическим рельефом позволяют разгрузить суставы. Мех внутри натуральный, теплый, что не позволит замерзнуть вашим ногам. Подошва не пропускает влагу, имеет покрытие антилед, за счет чего они не скользят. Сатып алучылар төрле яшьтәге кешеләр, кемдер ярминкәдә беренче тапкыр, кемдер даими рәвештә килә. Барысы да ассортимент киңлеген түбән бәяләрне һәм сыйфатны билгели. Я выбрала внучки сапожки. Вот, мне они понравились, ну и цена приемлемая. Сапожки очень хорошие, как раз у меня ножка больная, и мягкая, и удобная, и самое главное, что на низкой подошве и не скользящая. Монда шулай ук өз киемнәре дә сайлап алырга мөмкин. Очень хорошее качество. Давно искал такую куртку. Вот случайно его нашел здесь. Купил и обувь, и вот эту куртку беру. Легкая, теплая. И очень удобные, и цвет очень прекрасный, которым сейчас всем нужно. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәкрәт, Сәүдә үзәге, элеккеге Балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Салкыннар вакытында витаминнар һәм минераллар запасы һәр кешегә файдалы һәм күпләргә җитешмәгән туклыклы матдәләр диңгез балыкларында бар. Чаллы халкына бәхет елмайды, чөнки шәһәрдә Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә сату дәвам итә. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Монда ризыклар төрледән төрле, һәркем үзенә кирәген таба ала. 35тән артык төр балык, алар арасында затлы тукымнар, палту, сынерка, ак балык, чавыча, кижуч, уылдык та бар. Яңа елга кадәр тагын бер ай булса да, сатып алучылар сыйлану мөмкинлеген кулдан ычкындырмыйлар. Өстәвенә салкын тию вакытында уылдык, витаминнар һәм минераллар тупларга мөмкин. Җитештерүчеләр аның составында бернинди консервантлар юк дип белдерә. Бары тик уылдык һәм тоз гына бар. У нас шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами, то есть энергии на целый день хватит. Кайнар һәм салкын ысул белән ысланган деликатеслар файдалы үзлекләрен саклыйлар. Ыслау өчен яңа туңдырылмаган балык кына кулланыла. Бу файдалы матдәләрне тулысынча диярлек саклап калырга мөмкинлек бирә. Алар арасында иң кыйммәтлеләре омега-3 һәм омега-6 кислоталары. Взяли чавычу и белорыбицу. Вот нам как-то нравится. Реже мы едим, отрезаем и едим. Можно в морозилку положить. Вот взяли же много. Икру взяла, омуль беру обычно. Она и недорогая, и очень вкусная. А икра уж у них обычно всегда вкусная. Мне нравится белорыбица, очень даже. И чавыча очень вкусная. Это вообще рыба все вкусная, хорошая. Так что можно все брать и кушать смело. Үзегез өчен тәмле генә түгел, файдалы да булган продукцияны 18 ноябрьгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта сайлап алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Чаллыда Россия төбәкләре ярминкәсе ачылды. Шәһәргә илнең төрле төбәкләреннән сатучылар килде. Алар үз киемнәре һәм табигый туннар, йорт өчен товарлар, балык деликатеслары һәм башка күп нәрсәләр алып килгән. Буларның барысында Орзан Сәүдә үзәгендә цоколь катта сатып алырга мөмкин. Ярминкә 19 ноябрьгә кадәр генә эшли.
Россия төбәкләре сәүдә күргәзмәсеннән беркем дә әйберсез китми. Татлы ризыкларның зур сайлау мөмкинлеге чикләвек, җиләк, җимеш, чәй эчәргә яратучылар Краснодарның яшел яки кара чәен бәяли ала. Ботакта үскән шоколад инжирын сез бер кайда да таба алмассыз. Иммунитетны ныгытырга Камчатканың затлы сортлы балыклары ярдәм итәчәк. Әмма тузлы һәм киптерелгән гөмбәләрне тайгада җыйганнар. Хуҗабикәләр универсаль пычак үткәрү һәм яшелчә кисү әйберләрен бәяләргә мөмкин. Швециянең микрожипселле чүпрәкләре берничә минут эчендә химиясез өйне җыештырырга ярдәм итәчәк. Бакчачыларга яхшы кораллар белән хәтта авыр эштә җиңел тоелачак. Ярминкәдә натураль күннән һәм тирдән аяк киемнәре, рус һәм төрек трикотажы, монгол кашемирыннан эшләнгән әйберләр тәкъдим ителгән. Ират киемнәре бүлегедә бар хатын-кызлар һәм кызлар үзләренә шулай ук бүләккә кыстырма җитеннән эшләнгән әйберләр, Беларусь җитеннән урын җир әйберләре сатып алырга мөмкин. Күзләрне дә тикшертеп була һәм бу бушлай. Бу әле барлык ассортиментта түгел, килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чевыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 13 по 18 ноября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Сосиски венские от Мецлер 139,90. Пельмени домашние Совнарком 239,90 за килограмм.